Безнең Фәтке урта мәктәбендә укучыларның җәйге чорда мәктәп яны тәҗрибә мәйданчыгында практик узуларына элек-электән зур игътибар бирелә. Биредә укучылар уку елы дәвамында алган теоретик белемнәрен практикада кулланырга өйрәнәләр. Авыл хуҗалыгы белгечлекләре буенча үзләрен кызыксындырган сорауларга җавап алалар. Бергәләшеп, күмәк эшчәнлекнең нәтиҗәсен күреп, хезмәт тәрбиясе туплыйлар. Тәрбиянең башы хезмәт. Хезмәт белән тәрбияләнгән бала гына нык ихтыярлы, үз эшен җиренә җиткереп башкаручы, авырлыклар алдында югалып калмыйча, башкаларның хезмәтен хөрмәт итә белә торган шәхес булып үсә. Ә авыл баласы хезмәттән аерылгысыз. Ул өйдә дә, мәктәп бакчасында да хезмәт куя. Быел бездә 1 июньнән алып 18 июньгә кадәр хезмәт лагере оештырылды. Берничә яшүсмернең халыкны эш белән тәэмин итү үзәге аша күпмедер дәрәҗәдә хезмәт хакы һәм матди яктан кызыксындыру акчасы алулары аларны тагын да дәртләндереп җибәрде. Мәктәбебездә төрле чәчәкләрнең күплеге эстетик тәрбия бирүдә ярдәм итсә, яшелчә, җиләк-җимеш үстерү күпмедер дәрәҗәдә мәктәпнең матди базасын ныгытуда булыша. Теплицабызда үскән помидор, татлы борыч, кәбестә үсентеләренең бер өлешен иртә яздан ук сатып керем алдык. Клиентлар да эзләп йөрисе түгел. Авыл халкы үсентеләрне бик теләп алды. Мәктәп яны тәҗрибә мәйданчыгында кара карлыган, кишер, суган, кабак, чөгендер, кыяр-помидор, кәбестә кебек яшелчәләрне күпләп үстерәбез. Әлеге яшелчә һәм җиләк-җимешләребез белән мәркәзебез Казанда һәм районыбызда үткәрелгән ярминкәләрдә бик теләп катнашабыз. Шәһәр халкы без әзерләгән варенье, консервланган салатларыбызны яратып алалар. Шулай итеп, безнең җәйге ял файдалы да, нәтиҗәле дә итеп оештырылды. Укучыларыбызның тырыш хезмәте нәтиҗәсендә һәр елны бакчадан мул уңыш җыеп алына. Мәктәбебез шау-чәчәккә күмелеп утыра һәм безне кабаттан белем иленә дәшә.